Все знакомые до одного. Это уже сплоченная команда. Бүген залда бер генә очраклы чакырылган кеше дә юк. Бу шәхесләр барысы да мәдәни мирасыбызны, милли үзенчәлегебезне үстерүгә зур өлеш кертүчеләр. Минтимер Шәймиев аларга рәхмәтен белдерә һәм уртак хезмәтнең күркәм нәтиҗәсе турында сөйли. Постановление Булгар с вами в течение 10 лет с усилием всей республики и благотворителей в целом, безусловно, с поддержкой правительства и государственных органов республики сделали. И получается. А нынешний фестиваль, который мы провели, она же уже называется «Эпос в современном прочтении». Это Ренат вот здесь сидит, кажется, и режиссер сидит, они понимают, мы часто советуемся, но ведь до этого надо дойти было. Яңарыш Достанның заманча укылышы дип аталган фестиваль июль айында бурынгы Болгарда узды. 9 көн дәвамында килгән һәркем мәдәни мирас һәм мәдәниятне саклау юнәлешендәге чараларда катнашты. Россия төбәкләре һәм чит илләрдән театр коллективлары төрле халыкларның достаннары буенча спектакльләр куйды. Фестивальнең төп вакыйгасы Кара Пулат операсын кабат күрсәтү булды. Аны ачык һавада икенче тапкыр тәкъдим иттеләр. Народный поэт Республики Татарстан. Бүген тантанада иң беренче итеп Кара Пулат операсының иҗат төркемен бүләкләделәр. Авторлар, режиссер, солистлар барысы да залда иде. Без Эльмир белән менә хәзер инде әйтергә ярыйдыр. Үзебез дә сизмәстән кызыклы һәм халкыбызга, һәм татар сәнгатенә алай гына да түгел, дөнья сәнгатенә кирәкле һәм кызыклы әсәр язганбыз. Фестивальнең иң истәлекле мизгелләренең берсе Татарстанның чигелгән картасын тәкъдим итү. 15 квадрат метрлы бу кул эшен 6 ай дәвамында әзерләделәр. Аңа республиканың барлык районнары осталарының кул җылысы тигән. Һөнәрчеләр ярминкәсе дә оештырылган иде. 39 регионнан 100 артык һөнәрчеләр 9 көн буеннан товарлар күрсәтте. Бик матур булды, бик шат. Фестиваль Россия президентының мәдәни проектлар фонды грантына үткәрелде. Зур ярдәмне мәдәни мираска битараф булмаган иганәчеләр дә күрсәткән. Дәүләт киңәшчесе бүген аларга аерым рәхмәт белдерде. Зур эшләр эшлибез, гомумән республикада. Бездә үзебезнең финанс яктан, матди яктан ярдәм итәбез. Әмма ләкин инде шушы ярдәмне без күреп кенә түгел эшләгәннән соң инде күңелең белән, йөрәгең белән, рухи яктан байып кайтасың. Шуның өчен инде менә шу фестивальнең үтүе, аны кабат-кабат карап, әле синең әле башыңа барып җитмәсә эшләгәннең. Фестивальдә 70 меңгә якын кеше катнашкан. Киләчәктә мондый вакыйга Зөя утрау шәһәрчегендә дә узачак. Булгар ераграк. Нишләп менә Булгардан башладыгыз, например, Свияжскидан дип сүзләр дә бар. Булгар Казаннан ераграк. Шуңа күрә менә мондый фестивальләр белән без игътибарны җәлеп итәбез күбрәк. Кеше бер тапкыр килеп киткәч, әлбәттә ул карый. Нинди генә анда музейлар юк. Нинди генә тарихлар белән алар бәйле түгел. Кремльдә узган тантанада Минтимер Шәймиев 50 кешене бүләкләде. Алда аларны яңа эшләр һәм мәдәни мирасыбыз буенча яңа проектлар көтә. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.